Замана шул кадәр алга китте, безнең җирлектә дә сыерларны роботлар савачак. Август Мөслим агрофирмасының Үрәзмәт товарлык сөтчелек комплексына Германиядән 497 баш Галштина фриз токымлы нәселле буаз тоналар кайтты. На карантине животные находятся 3 недели. 1 декабря планируем переводить их в производственное помещение на строительную площадку. Строительство подразумевает собой 2 очереди. Это первая очередь 1200 голов дойного стада со шлейфом, который будет доиться на роботах Лейли. И вторая очередь тоже 1200 дойного стада, но уже будет доиться на карусели под 40 мест от компании ГИА. Комплекста негездә Россиянең күп кенә төбәкләреннән килгән белгечләр эшли. Үрәзмәт товарлыклы сөтчелек комплексы җитәкчесе Антон Яценко Волгоград якларыннан кайткан. Аның фикеренчә, бу бик перспективалы проект. Я приехал из Волгограда, поскольку это очень перспективный проект. Мне заинтересовало предложение руководства, те условия, которые предлагаются как сотрудникам в части работы, условий проживания, ну и, соответственно, всех остальных вещей. Заманча һәм куәтле комплекста малларны тәрбияләү генә түгел, хезмәт шартлары да үзгә. Берсендә сыерларны роботлар сауса, икенчесендә карусель сөт саву системасы урнаштырылачак. Комплексның беренче чиратын 2021 елның җәенә төгәлләргә планлаштыралар. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.